Ул беренчеләрдән булып читтә яшәүче татарлар белән күпер кора, әдәбиятта актив иҗат итә. Озак еллар Казан утлары журналының проза бүлеген җитәкли. Сүзебез Тәүфыйк Әйди турында. Аның иҗатында төп урынны юл язмалар, атаклы кешеләр турында хикәяләр алып тора. Шулай ук Казанны шалып килгән әсәрләрнең берсе Елан угы романы. Тәүфыйк Әйди ул шактый гыйбрәтле язмышлы һәм гаять үзенчәлекле язучы. Аның менә бер сүз әйткәндә, ул бөтен дөньяга сибелеп яшәгән татарларны барлап, туплап, аларны берләштерергә омтылып яшәгән кеше. Язучы һәм публицист дип әйтергә кирәк инде. Аның менә шушы сыйфатына аның үзенең язмышы, биографиясе әйтеп торган кебек, чөнки ул Мәскәү өлкәсендәге бер бистәдә сезонлы эшчеләр гаиләсендә туган. Аннан соң 41 елда туган бит инде 1 майда әтисе сугышка китә. Алар әнисенең туган ягына Апас районының Түбән Балтай авылына кайталар. Аннан соң Омский якларына күчеп китәләр. Омскийда татар мәктәбе булмый, ул казак мәктәбендә укый. Аннан соң яңадан Апаска кайта. Алабугада укый, Казанда кайда гына эшләми. Милициядә дә эшли, төзелештә дә эшли. Аннан соң инде шулай да аның иң төп гомеренең иң нәтиҗәле еллары Казан атлары белән бәйле. Менә шушы күчеп йөрүе, аның гел төрле җирләрдә яшәве, аның иҗатына да йогынты ясаган кебек. Чыннан да аның менә бөтен язган әсәрләре, иҗаты шушы дөнья буйлап сибелеп яшәгән татарлар турында. Тәүфыйк Әйди ул минем замандаш, каләмдәш, фикердәш. Замандаш димәктән ул миннән 2 яшькә генә өлкәнрәк иде, 41 ел булды. Замандаш мәгънәсендә. Зур шәхес. Безнең 12 ел микән, 13 ел микән без бергә эшләдек. Ул проза бүлеген җитәкләде. Аңлашып эшләдек. Ул коллективта аңлашу бик зур нәрсә. Уртак тел таптык. Чөнки безнең уйлар, фикерләр туры килә. Әдәбиятның миссиясе турында булсын, халык тормышы турында булсын, милли проблемалар турында булсын, тел турында булсын, безнең ошаклар пешәдер. Киңәшләшәдер, бер-беребезне тулыландырырбыз. Һәм моны дуслар өчен бит көн сайын аралашып, кочаклашып, инде стәл артында утырып әһәмиятле түгел. Без аның белән кочаклашып йөрмәдек, ләкин ниндидер ичке бер төрле уртаклыкны тоялыр. Менә шул аз сүзле кирәген әйтә. Кешенең стиле аның үзенең яшәүне, аның иҗатында да чагыла. Иҗатында да ул кешеләргә кирәклесен үзе уйлаганча кирәклесен әйтергә әйтә белде. Аның иҗаты турында мин шактый томлыклар чыккачтан зур мәкалә дә язган идем. Бик зур бер машинкада 25 битлек булгандыр ул. Мен иҗатын яхшы беләм дип уйлыйм. Мин дә бик яратып яздым аның турында. Гомумән алганда, ул әлбәттә башлангыч иҗаты аның инде балалар әдәбиятыннан килеп керә ул, үзенең үткән публицистикасы белән, хикәяләре белән, ләкин шулай да аның иҗатын төп икегә бүлеп була. Беренчесе аның шушы әдәби әсәрләре, Елан угы романы, Иблискә ришвәт романы, Боҗра повесте һәм берничә хикәясе. Ләкин шулай да аның Тәүфыйк Әйди иткән, аның исемен күтәргән һәм аның иҗатының төп юнәлешен сәяхәтнамәләр алып тора. Иҗатына килгәндә, аның шулай ук Елан угы романы, ул Казан атларында басылып чыгып, үз вакытында шактый гына киң таралыш ала. Шушы 20 елларда Бохара әмирлегендә совет власты урнаштыру турында ул. Ул вакытта мәгълүм булганча безнең татар егетләре дә шунда актив катнаша. Һәм иң кызыгы совет власты ягыннан да, һәм Бохара әмирлеге ягыннан да, үзләренең бәйсезлеген яклаучылар ягыннан да төп кешеләр булып татар егетләре тора. Менә шушы татар егетләренең ике яктагы, ике баррикаданың ике ягында татар егетләренең язмышы, тормышы турында уйлануга. Галимҗан Ибраһимовның Тирән тамырлар романы Фәхрине үтереп ташладылар дигән җөмлә белән башланып китә бит. Менә Тәүфыйк Әйдинең дә Елан угы романында хәрби комиссар Бахаутдин Шихабетдинов үле килеш табыла. Һәм инде аның ярдәмчесе Фарузҗан Байкучатов
шушы эшне тикшереп, бик зур процессларда кайный башлый. Һәм менә шушы Бохара мирлеге белән Совет властының каршылыклары ачылуда аның да өлеше зур була. Дөресен әйткәндә, менә бу роман, нәкъ менә андый роман безнең татар әдәбиятында мөгаен юктыр. Шушы Урта Азиядагы татар егетләренең шушы катлаулы чорда ике яктан да көрәшкә кушылып китүләре турында. Аннан соң аның Иблискә ришвәт дигән романы да бик кызыклы. Кайсы ягы белән үзенчәлекле. Ул Германиядә дагы татар әсирләренең тормыш турында бара. Без бит инде күнеккән, әйтик, егетләребез сугыша, әсирлеккә төшә, башкасы. Ә монда нәкъ менә әсирлеккә төшкән егетләрнең тормышы. Анда инде әлбәттә иҗтимагый чор үзенчәлекләре дә чагылыш таба, ләкин анда менә һәр кешенең үзенең шәхси көрәше. Һәр кеше исән калу өчен көрәшә анда. Әйтик, Донбасс якларыннан әсирлеккә килгән кызлар, егетләр, хәлимәләр, алар тизрәк безнең совет гаскәрләренең килеп җитүен көтә. Аларның карары катгый. Без барбер үзебезнең илгә кайтачакбыз. Хит анда безне теге төрмә көтә дә, без барбер үзебезнең илебезгә кайтачакбыз. Алар инде үз эшләрен алып баралар. Ә инде Янгура, Шәмсир кебек кешеләр, алар инде шактый гына татар легион төзү эшләрендә катнашып китәләр. Алар үзләренең шулай ук үз көрәшен алып баралар. Әйтик, Янгура менә бик кызыклы төп герой дип әйтик инде. Ул кеше офицер була, әсирлеккә киткәнче. Исән калу өчен башта ул Лена исемле яшь немец кызы белән гашыйк була дип әйтик мисың инде. Ул инде уйлый, шушы илдә калсам, шушы кыз белән яшәп китермен дип. Совет гаскәрләре Германия җирләренә якынлаша башлагач, шушы илгә кайтам дигән Хәлимә белән дуслашып китә. Ахыр чиктә ул Швейцариядә йорты булган София исемле хатын белән таныша. Менә ул монда теге Тәүфик Айди кешене монда теге идеологияләрдән генә түгел, исән калу өчен һәр кешенең үз көрәшендә күрсәтә. Шул яктан бик теге кызыклы, реаль чынбарлыкка нигезләнгән дип әйтергә мөмкин. Ә инде исеме Иблискә ришвәт дигән исем ул шушы Германия ягында эшләп киткән кешеләрнең Шәмсир әйтә инде аны. Бу безнең юлыбыз дөрес булмады бугай. Без үзебезнең илгә каршы эшләдек. Үзебезнең идеология штаты дип хыялландык, ләкин бу Иблискә ришвәт биреп чыкты. Бу Иблискә хезмәт иткәнбез бугай дип үзенең шундый ачырганын әйтә инде. Гомумән алганда, менә геройларның уңай яки тискәрәгенә бүленмичә, аларның менә шушы эчке халәтләрен, кешенең һәр кешенең сыйфатларын ачу ягыннан кызыклы роман. Шулай да әйткәнемчә, Тәүфик Айдинең төп иҗат улын сәяхәтнамәләр алып тора. Ул башта 90-нчы елларга кадәр дип әйтик инде, шикләр ачылганчы Россия буйлап төрле төбәкләргә йөри. Үзебезнең Татарстанның күрше өлкәләреннән башлап, Әстерхан, Себер, гомумән менә бу СССР илләрендәге, Эстониядәге, аннан соң Казакстан, Үзбәкстандагы гомумән билгеле татарларны барлап, табып, алар турында публицистик хезмәтләр яза, аларны китабы дип чыгара. Бигрәк тә кызык инде әлбәттә 90-нчы еллардан соңгы аның сәяхәтнамәләре. Германиядә йөртә безнең язучылар аерым китап булып чыкты. Гагаузлар турында бар. Бик кызыклы менә Болгариядәге татар төрекләре турында бар безнең Дунай буенда кардәшләр әсәре. Хәтта Кипр, Кабрыс дип әйтәләр уларны төрекләр яшәгән анда Ыжмах утравы, Төркиядәге. Ул менә һәр кайда үзен калдырган татарларны барлап, аларның эшчәнлеге турында үзенә күрә бер энциклопедия саган кеше. Мин инде шушы эшчәнлеген тулы бер конгресс эшенә нигез салган кешеләрнең берсе дип исәплим. Менә шушы әйтик безнең татарларда сәяхәтнамә жанры электән булган бит инде. Сәяхәтләрне язучылар 18-нче гасырда, 19-нчы гасырда да, һәм 20-нче гасырның шушы икенче яртысыннан 70-нче, 80-нче, 90-нчы елларда менә Тәүфик Айди шушы жанрны чын мәгънәсендә яңа бер баскычка күтәрде. Шул яктан караганда да менә аның иҗаты үзенчәлекле. Ул татар яшәгән җирләрне барлап чыкты. Дөрес әйтергә кирәк. Менә җир йөзендә кайда татарлар яшиләр, кулы җиткән хәтле татар Сыстырда булсын, кайсы Себер ягында булсын, монда Балтик буйларында булсын, Урта Азия якларында булсын, аннан соң әзрәк жолаушылыгы шетләргә чыгып мөмкинлеге булгачтан 80-нчы еллардан соң 90-нчы еллар тирәсендә ул Германиядә, Румыниядә, Төркиядә һәм тагын баттан илләрдә дә яшәүче татарлар яшәгән җирләрдә җиреп кайтты, беләдер алар. Аларның проблемаларын. Һәм аларга ничектер якынайту,
Biz birden bulganda gana kişi bulabız degenni salıp, urluklar salıp alarda milli tığlarını uyatıp jirdi olayı. Ol üzere köre bir mağrifetçi, haltı күзін ашушы. Mına 92 yılda bitindi bizim kongresi yaştı. Bütün dünya Tatar kongresi. Men öyleyim kongreste olanda işlemese de ol şuşanın negizini salışlarını bas deyip eseplemin yani. Koyda varsa da bizim Tatar basmaların jurnallarını, kazanıtların bulsun elde. Onda indir alarını aldır tuyulların. Qaysı bir şartta üze подписка почта bile üzde jiberip turalar şunday bilen. Hem andagı yazışı, andagı akıllı ilim yelerin talantlı kişilerini jurnalga da tarta bilerdi. Şu an göre onun edip olarak da kişi olarak da hem mağribetçi olarak da milletperver olarak da hürmetimiz zor. Tevfik Aydi'nin icatı bilen men 5-nji kursda okuganda kızıksına başlagan edim. Lakin onun icatı elbette ayrım yazıcılar, Gayet Gilajev, Arif Akhunov, hem şunday Barlas Kamalov, kay bir köp gene yazıcılarыбыз onun icatı turunda, çıkan kitaplары turunda özlerinin beýlemelerini bergenler. Lakin fenni ýaktan şuşy fenni ýaktan diplom işleri birde ýok idi. Şoňa görä ol irenilmegen ijat tipte eýtirgen mümkindir ol ýaktan. Ýa şunusunda kyzyktyldy, hem onun da şuşy işenligi jelep etdi. Alga taba şuşy onun ijatyn biret seýahatnameler janryn irenip indi dissertasiýa ýakladım 12-nji ýylda. Аны aýrym bir monograf etip çygardyk. Til Edebiyat hem Sanat Institutynyň kısalarında indi. Şulay onyň soýlan meselelerinden 4 tomlyk dünýä körde Tatarstan kitap näşriýatynda bugünkü günde anyň har ýubileýlaryny belgilep bitirä tyrşabys. Apas raýonunyň muzeýinde anyň bir pişmagyn bildirdik. Şulay Kozanyň da şeýtindereginde bir uram ismi açıldı. Ol Tevfik Aydi ismini ýete. Äli anyň ul uram äli ýaňarak alga tabanda ýyllar bular. Tevfik Aydi ijady bilen anda garurlanyp ýaşaýan kişiler ýaşar diп ümitlenebиz. Ol özüniň inanularyň tigi edebi eserlerinde tügül özüniň ýaşaw rewşinde de tüýüp buladyr. Mesela men ol Aynurny bilem, any bilen ýaxşy tanyş indi. Ol zor jemaat işçilisi hem zor jetekçilerden birisi äwrildi. Hem ol jeýetke Aynurga ol mektepde okugan wagtlarda ok ama birim berip mana şuşy oğlum şuşy kitapny okup şagasyň anda bir kim iki kim anda okup medere hem şunu işlerigi süýretip hem gel şuşy tatar kitaplaryn okatyp iletken balasyna. Hem ana hazır ol kişi bileşýäşkende zawuklyk, intelligentlik hem til bilew. Anyň men şokgaty anda ýeşşuşynday ballar terbiýelewde da anyň ölüşi zor. Şahsy misaly bilen ol ýok. Biz dewamçylarymyz bar, biz buldurabız, biz mäňe ýaşaşak halyk diýen ni salyp, ırlyk salgan.